Hürmetli televizor караучылар, Сабадул көннәре телевидениесында җирле бүләк тапшыруы урын алды. Һәм мин кулыма беренче тәбрикләү хатын алам. 29 гыйнвар көнне Яңа Мишән авылында яшәүче кадерле кешебез Сабирҗанова Финә Мәгъруф кызы үзенең гомер бәйрәме 50 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Шушы уңайдан аңа ихлас күңелебездән чыккан матур теләкләребезне җиткерәсебез килә. Хөрмәтле кешебез, сине чын күңелебездән улы юбилеең белән тәбрик итәбез. Какшамас нык сәламәтлек, хәвеф-хәтәрсез имин тормыш, гаилә ныклыгы телибез. Еллар үтә, очагына искән җилдәй, аккан судай, сиңа гомер буйларына сәламәтлек бирсен Ходай. Әйе, кай арада үткән соң бу гомер, һәм аны үлчәүләргә салып карасаң, кайсы чорда үкенерлек булмагандыр. Безнең Финә күп еллардан бирле Яңа Мишән мәктәбендә физика, математика фәненнән балаларга белем бирә. Үзенә бирелгән һәр эшкә зур җаваплылык белән карый. Шуңа күрә коллективта да бик хөрмәт итәләр үзен. Алар тормыш иптәше, абыем Ирек белән матур парлар булып яшиләр. Ике уллары, Илмир белән Венерның ышанычлы терәкләре һәм таянычлары. Без туганнарына карата да бик рәхимлеләр. Бар эшебездә дә булышырга гына торалар. Гомерләрең озын булсын, уңышлар юлдаш булсын, бәхетләрең ташып торсын, уйларың чынга ашсын. Ике иңдә фәрештәләр сакласыннар һәр вакыт. Синдә якын кешем булу минем өчен зур бәхет. Финә, сиңа бүген 50 яшь, ярты гасыр дисәң күп булыр күк, 50 дисәң бик аз тыела. Үтте гомер аккан сулар кебек, сулары кая җыела? Аккан сулар бергә кушыла, барсы бергә куя диңгезгә. Туган йортка, туган нигезгә, җыясың син шулай безне дә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барсы өчен. Югалтмыйсыз әткәй нигезен, сез саклыйсыз һичкер кундырмыйча туганлыкның изге һәр җебен. Бер вакытта да кешеләрне ярдәмсез, үтенечләрне җавапсыз калдырмаганга күрә сине яратабыз, олылыйбыз. Алга таба да гаилә тигезлегендә, мул тормышта абыем Ирек белән бер-берегезнең кадерен белеп, улларыгызның уңышларына куанып, безгә гел терәк булып, озын гомер итүегезне теләп калабыз. Сине котлау безгә шатлык, сине котлау мәртәбә, тәбрикләргә язсын сине әллә ничә мәртәбә. Иң изге теләкләр белән авылда яшәүче әниең Зәнифә, тормыш иптәшең Ирек, улларың Илмир белән Венер исеменнән Сабада яшәүче сеңлегез Ләйсән, кияүгез Рамил диеп нокта куела. Тәбрикләү сүзләренә без дә чын күңелдән кушылабыз һәм сезне гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең,
sina 50 yaşını biresin Gönlünde ömrüne Bəxtin dolup dursun Kutlu bulsun tuğan günün Kutlu bulsun İllerisin Gözler güne demesin Bir de gülmeyerlisin 50 yaşını biresin Gönlünde ömrüne Bəxtin dolup dursun Kutlu bulsun tuğan günün Kutlu bulsun Kutlu bulsun tuğan günün Kutlu bulsun Kutlu bulsun tuğan günün Kutlu bulsun Сабат укыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Шәмәрдәндә гомер итүче Файз Рахманова Гөлфия Мулланур кызына 60 яшь. Котлы булсын әни туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, бәхет белән үтсен синең гомер күзләрең. Гомер юлың озын, озак булсын, тыныч тормыш аны бизәсен, гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Кадерледән кадерле әниебез, сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы телибез. Син безнең яшәү чыганагыбыз, якын киңәшчебез, иң газиз, кадерле кешебез. Алдагы көннәреңдә дә без балаларыңның игелеген күреп, туган йортыбызның нуры, тормышыбызның яме булып, кайгы хәсрәтсез, бәрәкәтле мул тормышта гомер итүеңне телибез. Кадерле әниебез, рәхмәт сиңа. Үрнәк булып, тормыш юлыбызда яшәү өчен безгә көч бирүең өчен. Шатлык, бәхет, саулык, тынычлык бездән шул теләкләр һәр көнгә. Безне куандырып озак яшә, лаеклы син кадер, хөрмәткә. Барлык кылган изгелекләрең, ярдәмнәрең, балаларым диеп üzülеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтләребезне белдерәбез. Күңелең бер кайчанда әрнү белмәсен, йөрәгең хәсрәт күрмәсен. Һәр вакыт бүгенгедәй көләч йөзле, ачык күңелле, яшь булып кал, кадерле әниебез. Гомерең хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел. Моңаймай еллар үтә дип, елмай син, бәхетле бул. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергечә, күңелең синең күтәренке булсын, безне сөендереп мең-мең яшә. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез, озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Яратып кызларың Гөлнара, Алинә, улың Илнар, кияүләрең Динар, Славик, киленең Лилия, оныкларың Диана, Руслан, Рузилә, Райнур, Искәндәр, Нәргизә диелгән. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда, күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда, күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы
Gazi seniyim merhametli Gazi seniyim Hürmetli televizor караучылар, bu minutlarda biz topshirig'imizga kelib erishgan so'nggi xatni o'quvga ko'chamiz. 29 yanvar kuni Mamalay avulida yashagan Hadiulin Radif Reis o'g'lina agar eson bo'lsa 25 yosh to'lgan bo'lar edi. Lekin turmush yo'li ortiq qisqa bo'lishi sababli аңа o'zining bu ko'rkam bayramini ko'rish nasib bo'lmadi. Biz туганнары туган kun bayramida оны сагынып искә алабыз. Радиф турындагы якты хатирәләрне яктыртабыз. Барлык уйларыбыз, сагынуларыбыз, сүзләребез Радиф рухына дуга булып барып ирешсен, урыны җәннәттә булсын. Бүген менә синең туган көне. Хәтерлиләр дуслар, туганнар, һәммә безнең күзләр сагыну катыш, сагыш яше белән тулганнар. 25 яшь, ширек гасыр гомер. Аны күрү насип булмады. 17 елның декабре мәңгелеккә сине урлады. Җимелдәгән ак карлардай ак биләүдә Ходай сине салкын кышта бүләк итте. Җан ишеткеч бураннарга урап, чорнап, салкын кышта Тәңрем сине алып китте. Нигә шулай иртә изелә гомер? Җавап эзләп бергәләнә күңел. Еллар уза, ә йөрәктә яра. Һаман сыкрый, төзәлерлек түгел. Дуга булып барсын сүзләребез, нур балкысын мәңге күреңдә. Бер кайчанда сине онытмабыз, урын алдың йөрәк түрендә. Яңа туган көндә, айлар, еллар кабатланмас гүзәл булса да, яз җәйләре җылы кояш белән күңелләрне назлап торса да, көзге яңгыр күпме генә тырышып безнең тәрәзәне юса да, кышның ак карлары җир өстенә яңа юрган сырып салса да, юк, онытмыйбыз, син мәңгегә истә, аяз көндә, ай йолдызлы кичтә, сине сагынып искә алабыз, тыныч йокла диеп калабыз. Сагынып, юксынып, Җәүдәт абысының гаиләсе диелгән. İsmail Canlarımına İsmail Ol bulayda unutulmay Ol bulayda istegil Ol bulayda unutulmay da istegil İsmail İsmail'de Tanrına törttük günü Doğralımız şu sağışlarım Jinler ise deyip günü Doğralımız şu sağışlarım Jinler ise deyip günü
İsmail jil isme dimen Tilgelemez canımını Sağınımı bu deysen beni Jiller tebek şağımına Sağınımı bu deysen beni Jiller tebek şağımına İsmail jil isme dimen Bulayda erni көңіл İsim akılım giderlik Sağınған şağım inem İsim akılım giderlik Sağınған şağım inem Sağınған şağım inem Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Ulqinlari televideniyesining bugungi topshiruvlari oxirina yaqinlashdi. Kelesi uchrashuvlarga qadar deb biz sizning bilan sog' bo'lashamiz. O'zingizni ham yaqinlaringizni saqlab, yaratib, hurmat etib yashaysiz.